أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويهديهم إلى صراط مستقيم Аллах Субхана Тағала айтай, кішілер, Аллахтан сізге мағрифат нұры Мұхаммад ғалейхиссалам һәм Раушан китап келді. Аллах күндірір бұл Құран білен оның ризалығына ерген мүминлеріні иминлік тыныштық жолына, яғни жәннәтлер жолына, һәм оларыны өзінің тілегі, һәм ярдәме білен көфірлік, ноданлық, һәм бидғат қараңғылығынан шығарып, шын иман, хақ дин яқтылығына кіртір, һәм оларыны туры жолға күндірір. Кішілікке рахмет болып, сүйікті пиғамбарымыз Мұхаммад Мұстафа саллаллаху алейхи уассаламға пиғамбарлік вазифасы жүктілді, һәм яшау рәвішін белгілеп, аят-аят болып, сүрәләр болып Құран иңе башлай. Әмма Мәккә халқы ислам динін қабул итәргә ашықмады. Алай гына түгел, беренче мусульманнардан күлү, аларны кимсетүләр, кысырыклаулар башланды һәм мусульманнарга каршылык көннән-көн көчәя һәм катылана гына торды. Мусульманнар аз санлы, кыйырсытылган көннәрнең берсендә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вассалам аларны дәртләндерер өчен өметләндереп, киләчәккә өметләндереп, тиздән Рум һәм Фарсы дәүләтләре мусульманнарга буйсыначаклар дип әйтә. Бу сүзләрдән Мәккә мөшрикләре көләләр. Әмма шушы вакыйгадан соң нибары 15 ел вакыт узуга ислам дине гараб ярым утравына чыгып, Рум һәм Фарсы дәүләтләренә ирешә башлый. Ә инде 30 елдан Фарсы, Рум һәм Мисыр кебек дәүләтләр мусульманнар кулында була. Ислам нуры бөтен дөньяга тарала. Караңгылыкта яткан дөньяга кешеләрнең күңелләренә нур булып, ислам дине таралган бер вакытта Үшінші тұғыр халифа Ғұсман радыйалған хының үлемі кішілерге ояз күні яшын суққан кібік, қорқыныш бір зұр афат болып тәсір ете. Мүңәр еллық тарихлы ғы болған фарсыларының, римларының, мысырларының мұсылманнар құлы астында қалуына, һәм бұл иллерде яшетірген ғады халықның көпләп ислам дині қабыл етуілеріне риза болмаушыларда аз болмай. Әлігіне хайшілікте яшаған, яңағына ислам дінін қабыл етіп, әлі қабилер ара дұшманлық хистерде сөніп бітмеген, ғарап халқының дүние байлықларына ие болуларда исламға дұшман болушылар қолында зор құрал болып тұра. Ғұсман ибн Ғаффанның юмшақлығынан, тыйнақлығынан пайдаланып, Ғабдулла ибн Сабах тарафынан ұйыстырылған фитна тез арада зор күш алып, халифаны өлтіруге қадар барып жете. Мұсылман үммәті қаушап қала, бұл афеттен нешеп құтылу жолын іздейлер, һәм Ғали ибн Әбу Талибқа келәләр. Әмма ул аларға, менім халифа болуымны тілемегіз, чөнки мен хакимлік итуші болуға қарағанда кеңесші боларақ сізге көбірек пайда келтірешекмін деп әйтә. Әмма кішілер Аллах білән ант итәбез, бұл вазифаға сеннен де лайықлырақ кіші жоқ деп өз сөзлерінде нық тұралар. Шунда ол, әгер де сіз шулай тілейсіз екен, бұл яшерін рәвештә болырға тиіш түгел, мен хәзір мәсжидке барам, һәм кім миңа ант итәргә тели, шунда итсін ди. Ул мәсжидке бара, һәм кішілер аңарға ант итәләр. Туғры халифаларның дүртіншісі болған Ғали ибн Әбу Талиб, көпшілік ғалимлар фикірінше пайғамбарлык ирешуге 10 ел қалғаш туа. Ул Мухаммад саллаллаһу алейһи вассаламның ике туған інісі, кияуы, яғни қызы Фатиманың ире, һәм исән чагында ук жәннәт белән сөендерелгән 10 сахабаның берсе, иң якын сахабасы. Ул ислам динен кабул итүче иң беренче бала. Аның берничә кушаматы була. Гарәпләрдә гадәт буенча пайгамбарыбызның якын сахабасы һәм кызы Фатимадан туган улы улы Әл-Хәсән хөрмәтенә аны Әбул-Хәсән дип йөриләр. Бір вақыт мешітдә тузанға батып йоқлап ятқанда Расулла саллаллаһу алейһи вассалам аны үстіндәге тузанларын қағып, «Әй тур Әбу Тураб», яғни «Әй тур тузан атасы» деп уята. Һәм шуннан соң аны Әбу Тураб деп йөри башлыйлар, яғни тузан атасы деп. Аны шулай ук Әбул Хөсәйин, Әбул Касим Әл-Хашими һәм Әбу Сиптәйин, яғни пәйгамбәр Біз саллаллаһу алейһи вассаламның ике ноғы Әл-Хәсән һәм Хөсәйин хөрмәтенә ике оның атасы дип тә атаганнар. Гали радыйаллаһуның атасы Әбу Талиб бай булмый. Шулай да ул Бәни Хашим кабиләсенең башлыгы булу сәбәпле үз халкында зур ихтирамга ия кеше була. Ул үзенең туганның улы Мөхәммәдне шулкадәр ярата,
хатта қаяғына барса да өзі білен ертіп ері тұрған бола. Ғабділ Мұталипнің ұлғытынан соң ұл аны өз тәрбиесін ала. Мұхаммад саллаллаху алейхи ассалам өз тұрмышы білен ерші башлағаш, Құрайшылар үшін бік ауыр ел келі, һәм Мұхаммад саллаллаху алейхи ассалам ағасы Ғаббасқа мұражағат етіп айта, әй Ғаббас, сенің туғаның Абу Талибның ғайласы зор, һәм сен көресің кішілерге ашылық һәм құрлық ерішті. Оның янына барық, оңа ғайласын тұрға ердем етек. Мен өзіме бір ұлын алырмын, әсен екеншісін. Ғаббас яқшы дей. Мұхаммад саллаллаху алейхи ассалам өзіне ғалиіні алды. Һәм ғали өсіп, жетіп, өзі тәмін ете башлағанша Мұхаммад саллаллаху алейхи ассалам тәрбиесінде болды. Шулай деп Аллаһ Тәала ғали радиаллаһу анһу өзінің кең рахметін еріштіре. Ул ислам тәрбиесінде тәрбиелене. Һәм аны әхлағы Құран болған пайғамбарыбыз саллаллаһу алейхи ассалам өзі тәрбиелей. Олар икәүләп өзләренең туганнарыннан качып Мәккәнең тау кушына китеп гыйбадат кыла торган булалар. Бер вакыт Абу Талиб аларны гыйбадат кылган вакытларында күрә һәм Расулла саллаллаһу алейхи вассаламнан сорый: "Әй туганымның улы, син татырган дин нинди дин?" дип. Ул әйтте: "Әй агам, бу Аллаһ дине, аның фәрештәләренең дине, аның пайгамбәрләренең дине, атабыз Ибраһимның дине. Аллаһ Тәгала бу дин белән мине үзенең кулларына илче итеп җибәрде. Һәм син, әй агам, минем бүгіт нәсихәтләрем белән мөрәҗәгать итүемә һәм туры юлга чакыруыма иң лаеклы кеше. Син үзеңнең ризалыгың белән җавап бирүгә һәм бу эштә миңа ярдәм итәргә кешеләрнең иң лаеклысы." Әбу Талиб аңарга: "Әй минем туганымның улы, мин аталарым диннән һәм аларга ияргәннәрдән баш тарта алмыйм. Әмма Аллаһ белән ант итәм, мин исән вакытта сиңа бер нинди куркыныч та янамаячак." дип әйтә. Риват кылына, ул Абу Талиб Галидан улыннан инде сорый: "Әй минем улым, син татырган дин нинди дин?" дип. Гали аңарга: "Әй әтием, мин Аллаһка һәм аның илчесе саллаллаһу алейхи вассаламга иман китердем. Мин аның пайгамбәрлегенә ышандым, аның белән бергә гыйбадат кылдым һәм аңа ярдәм" дип җавап биргән. Абу Талиб аңарга: "Ул сине хәйерле нәрсәләргә генә өндий, шакра, син аңа ияр" ди. Әбу Талиб Мөхәммәд саллаллаһу алейхи вассаламгә пайгамбәрлек иңеп Курайшлар зыян сала башлагач, аны ачыктан ачык яклап чыга. Монда аның кабиле башлыгы булуы Курайшларны үз тирәсенә тупланырга мәҗбүр итә. Ислам дине кабул иткәннәре, кабул итмәгәннәре бергә җыелып, Мөхәммәд саллаллаһу алейхи вассаламны зыян салучылардан яклау юлына басалар. Һәм инде без монда күрәбез, менә анда нинди кардәшлек хисләре була. Хәтта ислам динендә булмаганнары да сөйкле пайгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи вассаламны яклау юлына басалар. 3 ел дәвамында курайшлар тулы блокадада булалар. Яшеренеп китерелгән ризыктан башка аларның хәтта ашарларына да булмый. 3 елдан блокада турында төзелгән килешүне термитлар ашый һәм шуның белән блокада бетә. Әбу Талиб үлә һәм аны пайгамбәрбез кулшуы буенча улы Гали радыяллаһу анһу күмә. Гали радыяллаһу анһу үзенең сөйкле агасы пайгамбәрбез саллаллаһу алейхи вассалам белән генә кала. Ул аны үзеннән дә ныграк ярата. Ул аның өчен үзенең гомерен дә кызганмый. Әбу Талиб үлгәч, Мәккә мөшрикләренең мусульманнарга каршы басымы тагы да көчәя. Һәм мусульманнар пайгамбәрбез саллаллаһу алейхи вассаламның кулшуы буенча Мәдинәгә хиҗрат кылалар, кыла башлыйлар. Бу хәл белән риза булмаган Мәккә кафирләре пайгамбәрбез саллаллаһу алейхи вассаламны үтерергә карар кабул итәләр. Шунда Җәбраил фәрештә пайгамбәрбез саллаллаһу алейхи вассаламгә Аллаһ Тәгаләнең хиҗрат кылырга рөхсәт бирүен һәм хиҗрат кылуның вакытын күрсәтеп, гадәттә йоклый торган урыныңда йоклама дип әйтә. Шуннан соң Расулла саллаллаһу алейхи вассалам Гали ибн Абу Талибка болай ди: "Минем түшәгемә ят, минем яшел чапаным белән ябын һәм тик ят. Ә алар сиңа охшамаган нәрсәне эшләмәсләр" ди. Күрәбез, Гали радыяллаһу анһу пайгамбәрбез саллаллаһу алейхи вассаламның гомерен саклар өчен үзенең гомерен дә куркыныч астына куя. Мәккә мөшрикләре иртән пайгамбәрбез саллаллаһу алейхи вассаламны үтергә дип килгәч, аның качып исәм катылы калуын күрәләр һәм аның урынында Гали радыяллаһу анһуның ятуын күреп күңелләре төшә. Бик каты ачулары килә һәм Гали радыяллаһу анһуны кыйныйлар. Гали радыяллаһу анһу боларга инде тәсир итми, чөнки ул пайгамбәр саллаллаһу алейхи вассаламның исән калуына чиксез шатланган була. Гали радыяллаһу анһу шуннан соң Мәдинәгә хиҗрат кыла.
Мединада ул һәр вакыт пәйгамбәр саллаллаһу алейһи сәлләм белән була. Аның белән Табук сугышыннан башка бүтән сугышларда да ул була. Бәдер сугышын искә алып Гали радыяллаһу әйтә: "Без аларның 70-ын үтердек. 70-ын әсир итеп алдык. Кыска гына буйлы ансарлардан булган бер кеше әсир итеп алынган Әл-Габбас ибне Мутталибны китерде һәм Әл-Габбас әйтте: "Аллаһ белән ант итәм, мине ул түгел, бәлки ак атка атланган күркәм йөзле шәхсез бер кеше әсир итеп алды. Һәм мин аны сезнең арада күрмим" диде. Шунда теге кеше аны әсир итеп мин алдым, я Расулла диде. Аллаһның Иса саллаллаһу алейһи сәлләм: "Эндәшмә, чөнки сиңа Аллаһ бу хөрмәтле фәрештә белән ярдәм итте" дип. Без Әл-Мутталиб кабиләсеннән Әл-Габбасны, Акилны һәм Нәүфәл ибне Әл-Харисны әсир итеп алдык. Ягъни, шушы вакыйгадан без күрәбез Бәдер сугышында мусульманнарга фәрештәләрнең ярдәм иткәннәрен. Бәдер сугышыннан соң хиҗрәтнең 2-нче елында Гали радыяллаһу анһу пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи сәлләмнең кызы Фатимага өйләнә. Бу никахтан аларның ике уллары Әл-Хәсән һәм Әл-Хусайн һәм кызлары Ум Кульсум туа. Алар вакыт-вакыт ачлыктан интегеп, сабырлык күрсәтеп, бик тыйнак тормыш алып баралар. Гали радыяллаһу анһу үзләренең тормышларын искә алып әйтә: "Бер ничә көн дәвамында безнең дә пәйгамбәр саллаллаһу алейһи сәлләмнең дә бер нәрсәбездә булмады. Мин өйдән чыктым һәм юлда бер динар күрдем. Мин ул динарны алыргамы, алмаскамы дип икеләнеп тордым. Һәм узак икеләнгәннән соң ачлык булу сәбәпле, ач булуыбыз сәбәпле, ашарга ризыгыбыз булмау сәбәпле, мин аны алдым. Һәм базарга алып барып, аңа ун сатып алдым. Һәм Фатимага кайтарып бирдем. Фатима шулай хәлсезлектән иелеп, бөгелеп, аңардан камыр ясап, камыр басты һәм ипи пешерде. Һәм мин пәйгамбәр саллаллаһу алейһи сәлләмгә килеп бөтенесен дә сөйләдем. Һәм пәйгамбәр саллаллаһу алейһи сәлләм әйтте: "Ашагыз, бу Аллаһ Тәаләнең сезгә ирештергән ниғмәте" дип. Шулай ук аларның урын җире әсбаплары да булмый, һәм киемнәре дә бик гади була. Гали радыяллаһу анһуның болай гади яшәү рәвеше хәлифә булгач та хәтта үлгәнчегә кадәр дәвам итә. Ә бит инде карасак, алар бу вакытта инде алда әйтеп китәлгәнчә Рум империяларының фарсыларын үзләренә буйсындырган булалар. Һәм инде шулай булуга карамастан, Гали радыяллаһу анһу үзенә киергә инде батырчылык итми, купчы киемнәр киергә. Һәм инде ул ничек булган, үзенең юклык чорында шул яшәвен дәвам итә. Гали радыяллаһу анһу пәйгамбәр саллаллаһу алейһи сәлләмне иң нык яратучылардан була. Һәм пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи сәлләм дә аны башкалардан ныграк ярата. Һәм инде Хәйбәр сугышы вакытында ул сугышлар инде вакытларда әйткән бар инде. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи сәлләм әйтә: "Мин иртәгә бу байракны Аллаһ Тәаләне, аның һәм аның Рәсүлен яратучыга, һәм шулай ук аның үзен дә Аллаһ Тәалә һәм Рәсүл Аллаһның Рәсүле яратучыга бирәм" ди. Инде моңа кадәр алар Хәйбәр крепостын ала алмый торган балалар, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи сәлләм бу байракны икенче көнне һәрбер мөселман уйлый үзенә бирер дип. Һәрбер мөселман. Әмма Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи сәлләм Гали радыяллаһу анһу бирә һәм алар җиңәләр. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи сәлләм һәр мөселманга карата шулкадәр яхшы мөнәсәбәттә була. Инде әйткәнемчә, һәр мөселман үзен пәйгамбәр саллаллаһу алейһи сәлләмнең иң сөйүкле сахабасы дип уйлый. Һәм инде әмма Гали радыяллаһу анһу аеруча якын була. Чөнки ул кичкенәдән пәйгамбәр саллаллаһу алейһи сәлләмнең тәрбиясендә үсә. Иңгән һәр Коръән аятын иң элек ул ишетә, ятлый, аңлый һәм гамәленә кертә. Ул Коръән белән яши. Ул Аллаһның китабы турында миннән сорагыз. Чөнки хаклыкта мин аның һәр аятының төнлә белән иңгәнме, көндезме, үзәнлектәме, таудамы икәнлеген беләм дип әйткән. Гали радыяллаһу анһу Коръәнне тасвирлап, аның бөеклегенә, әһәмиятенә басым ясап әйтә: "Аллаһның китабына тотынығыз. Анда сезгә кадәрләрнең тормышы, сездән соң булачак нәрсәләр турында хәбәрләр, сезнең арада булачак нәрсәләрнең шифрлеше, ул хаклыкны ялганнан аеручы, бәлки мәзәк түгел. Кем тәрбияләнсә һәм аны кадер калдырса, ул кешене Аллаһ түбәнчелеккә төшерәчәк. Һәм кем туры юлны аннан башка да эзләсә, Аллаһ аны алдашуга кертәчәк, адашуга кертәчәк. Коръән Аллаһның ныклыбавы, ул хикмәтле нәсихәт һәм туры юл. Нәфис теләкләре аны үзгәртә алмаслар. Галимнәр аннан туйына алмаслар. Аның могҗизалары бетмәячәк. Кем
Кем оңа негізденіп сүйлей, ол дұрысын сүйлей. Кем оның бойынша хүкім ете, ол оңышқа еріше. Кем Құр'анға ергенде, ол тұғыры жолда хидаятта. Деп айта Ғали радиаллаһу ғанһу. Алда айтып кетілгенше, Ғали радиаллаһу ғанһу Табуқ соғысында қатнашмай. Чөнки пайғамбар саллаллаһу алейһи ва саллям аны өз ғайласы юқта қарап тұрға, тәрбиелеп тұрға деп қалдырған бола. Һәм инде бұл Ғали радиаллаһу ғанһу соғысқа бармағаш, аның турда көп кенә ғайбәтләр, сүзләр сөйлей башлағашсын, Ғали радиаллаһу ғанһу киімлерін алып, құралларын алып пайғамбар саллаллаһу алейһи ва саллям янына бара. Һәм инде аңлата ішіне. Әмма пайғамбар саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә: "Олар ялғандылар. Мин сине, минем гайләмне һәм үзеңне карап, тәрбияләп тур өчен калдырам. Әй Гали, син минем янымда Харун Муса янында булган дәрәҗәгә ия булуың белән риза түгелмени? Безнең белән алар арасында айырма бар, шунда миннән соң пайгамбәрләр булмаячак." Ягъни пайгамбар саллаллаһу алейһи ва саллям Гали радыяллаһуны Харун пайгамбәргә тиңли. Харун алейхиссәламгә. Ғали радиаллаһу анһу пайғамбар саллаллаһу алейһи ва саллямны үлгәш юа һәм ләхткә урнаштыру өчен кабергә төшүчеләрнең берсе була. Һәм бу күрсәтә инде шулай ук аларның арасында ни кадәр якынлык булган. Пайғамбар саллаллаһу алейһи ва саллямның вафатыннан соң кешеләр Әбу Бәкер радиаллаһу анһуга бәйгат бирәләр. Ғали радиаллаһу анһу и мәшәкатьләре белән башкалардан соңрак бирә. Һәм шушы вакыйганы да ислам душманнары төрлечә уйдырмалар, гайбәтләр өчен сәбәп итеп алалар. Әмма Ғали радиаллаһу анһу бер нинди икеләнүсез ихластан бәйгат бирә һәм Әбу Бәкер радиаллаһу анһу үлгәнче аның иң тугры дусты булып кала. Һәм Ғали радиаллаһу анһу Ғүмәр радиаллаһу анһуның да иң якын киңәшчесе була. Тормышта, дәүләт эшләрендә, сугыш мәсьәләләрендә, ягъни иң әһәмиятле мәсьәләләрдә Ғүмәр радиаллаһу анһу аның белән киңәшләшә һәм ул аны үзе булмаганда Мәдинәдә үзе урынына калдыра торган була. Ғүмәр радиаллаһу анһу Ғали хүкім эшләрендә безнең барыбыздан да билебрәк йөртүче дип әйтә. Һәм инде бер вакыт Ғүмәр радиаллаһу анһу үзенең зина кылуын таныган авырлы, йөкле бер хатынны кабул итә һәм аңа таш белән бәреп үтерү хөкемен чыгара. Ғали радиаллаһу анһу бу хатынның авырлы икәнен белә һәм Ғүмәр радиаллаһу анһуга әйтә: "Син бу хатын өстеннән кимлек итәргә хакың бар. Ә аның курсагында булганга синең нинди хакың бар?" ди һәм өстәп әйтә: "Бәлки син аңарга катылык күрсәткәнсең, яисә куркыткансың." Ғүмәр радиаллаһу анһу шулай булды дип әйтә. Ғали радиаллаһу анһу: "Син пайгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллямның газаплаулар белән гунахын таныган кеше язага тартылмый. Һәм бәйләп куелган, тоткарланган, куркытылган кешенең гайбын тануы кабул ителмый." дип әйткәнен ишетмәдеңмени дип әйтә. Һәм Ғүмәр радиаллаһу анһу бу хатынны азат итә һәм әйтә: "Хатыннар Гали ибне Абу Талиб кебек баланы табарга сәләтле түгелләр. Әгәр дә Гали булмаса, Ғүмәр һәләк булыр иде" дип әйтә. Хиҗри белән исәпли башлауны да Ғүмәр радиаллаһу анһу Гали радиаллаһу анһу кертә. Һәм Ғүмәр радиаллаһу анһуның вафатыннан соң Габдрахман ибне Гауфтан соң беренче булып Гали радиаллаһу анһу Усман радиаллаһу анһуга бәйгат бирә. Һәм инде Усман радиаллаһу анһу кебек ул да Ғүсман радиаллаһу анһу да аны Ғүмәр радиаллаһу анһу кебек үзенең иң якын киңәшчесе итеп тора, тота һәм бөтен эшләрдә аның белән сугыш эшләрендә булса да аның белән киңәшләшә. Һәм инде Ғүсман радиаллаһу анһу китап җыя, барыбыз да беләбез, Коръәнне бергә җыя һәм шуңа җыйганнан соң ул калган бөтен кагазларын яндырырга куша. Һәм бу карарга шулай ук инде мөселманнар арасында төрле фикерләр чыга. Аның хуплаучысы була, хупламаучысы була. Шунда Ғали радиаллаһу анһу халыкка мөрәҗәгать итеп әйтә: "Әй кешеләр, аның турында яхшыдан башка бер нәрсә дә сөйләмәгез. Чөнки Аллаһ белән ант итеп әйтәм, ул бу эшне фәкат безнең гомуми килешүгә нигезләнеп кенә эшләде. Һәм Аллаһ белән ант итеп әйтәм, аның урынында булсам мин дә нәкъ шулай эшләр идем." Ислам дине бөтен дөньяга тарала һәм инде ул инде хәзер Атлантик океаннан алып Кытайга кадәр җирләрне үз эченә ала. Һәм шушы Ғүсман радиаллаһу анһуның йомшаклыгыннан файдаланып фитнә оештырыла. Алда әйткәнсә Габдулла ибн Сабах тарафыннан оештырыла. Һәм инде шул фитнә көчәя-көчәя ахырда Ғүсман радиаллаһу анһуны
үтерүгә кадәр барып җитә. Гали радыялганы, Усман радыялганы яклый. Хәтта мин ди гаскәр белән дә ярдәм итәр идем дип үземнең тәкъдимен бирә. Әмма Усман радыялганы ул аңардан инде баш тарта. Һәм инде Усман радыялганы үтерү белән генә фитнә туктамый. Менә фитнәләр чыга, менә гади генә мәчеттә бер ни генә булган маң кебек, әмма ул аның белән генә туктамый ул. Һәм инде кешеләр шуннан соң инде Гали радыялганы Я карата үч төркемгә бүленәләр. Берәүләр яклый, чөнки ул айта, иңлек тәртип урнаштырып, аннары да гаеплене табарбыз ди Усман радыялган төрүшене. Икенче төркем инде иңлекте аның да гаеплене табарга кирәк, язага тартырга кирәк, аннары да эшне башларга кирәк ди. Һәм бу төркемне дә гаепләп булмый, анда да җәннәт белән исән вакытларында шатландырылган 10 кешенең икесе Талха белән Зубайр радыялганһылар була, һәм шулай ук Кайша анабызлар шу төркемгә керә, һәм Шам белән идара итә торган Гумар радыялганһы вакытыннан ук идара итүче Мугавия ибн Абу Суфьян да керә. Өченче төркем инде ике якка да карамый, ул бер якка да катышмый. Һәм инде күргәнебезчә, өч төркемдә язаны таләп итәләр, әмма өчесенең инде шартлары төрлерәк була. Һәм инде боларның берсендә шәригатькә каршы баруда гаепләп булмый. Һәм инде алар максатлары да үзара аңлашылмаучылыкны сөйләшү юллары белән туктатырга уйлыйлар. Әмма дус исманның дөре ислам дошманнары моны булай калдырмыйлар. Һәм инде сугышка алып барып чыгаралар, чөнки сугыш булмаса алар беләләр үзләрен нәрсә көткәнне. Һәм инде беренче сугыш була. Ул инде Җәмәл вакыйгасы дип атала. Һәм бунда мусулманнар белән мусулманнар сугыша. Менә без бүген көндә нишеп күрәбез мәчетләрдә. Монда кер бер дә христианнар, башка дин әһлеләр кычкырмый. Үзен мусулман дип әйтүчеләр кычкыра. Һәм инде шунда да инде шушы вакыйгада Талха белән Зубайр инде вафат булалар. Һәм инде зур тырышлык белән Ирак җирләре тәртипкә салына. Һәм инде яңадан Гали радыялганы тәртип урнаштырам дип Шамга китә, һәм анда да мусулманнар арасында сугыш чыга. Үзләре арасында. Чөнки инде Мугавия ибн Абу Суфьян таләп итә иңелек инде үтерүчеләрне җәзага тартырга кирәк дип. Һәм инде ике арада сугыш булгач, үлүчеләр күбәя башлагачтын килешеп туктыйлар. Бер төркем аларга ике яктан да ниләрен делегатлы вәкилләр билгеләп, ике тарафта шул вәкилләрнең хөкменә риза булырга дип килешен туктыйлар. Һәм Гали радыялган кайтып китә Куфага, Мугавия радыялган Шамга. Ләкин Гали радыялганның гаскәренә 7000 кешедән торган бер төркем бу килешү белән килешми, аерылып чыгалар. Һәм алар да бүген көндә менә мәчеткә килеп, инде тавыш чыгара торган, мин беренче рәткә басам дип торган, имамга синең гыйлемең кая, синең гыйлемең юк дип кычкыра торган кешеләрнең бабалары хаварижлар булар. Шуларның ниләре? Алар инде күпме генә үзен галимнәр дип санасалар да, хәтта имамга буйсынырга кирәк икәнлеген генә дә белмәгәчтен, инде андый гыйлем кемгә кирәк? Без намаздан соң һәр вакыт дуа кылабыз. Хәйерле гыйлем насип ит, я Раббым дип. Хәйерле гыйлем ул инде ул безгә җәннәтне итә торган гыйлем. Һәм Гали радыялганһы аларга каршы сугыш ача, һәм Нахраван дигән җирдә бу төркемдә булучыларның барысын да үтереп бетерә. Әмма исән калганнардан өч хаварий бергә җыелып, Гали, Мугавия һәм Гамр ибн Гас радыяллаһу ганһыларны үтерергә сүз куешалар. Гали радыялганһының башын яралыйлар, һәм ул яраларыннан үлә. Мугавия радыялганһыны каты яралыйлар, әмма ул исән кала. Гамр ибн Әл-Гас радыялганһы үтерелергә тиеш булган көнне авырый, намаз укытырга чыга алмый, һәм аның урынына башка кеше чыга, һәм ул чыккан кеше үтерелә. Гали радыялганһыны үтерүче Мугаз ибн Җәбәлнең, без бик күп хадисләрдән беләбез Мугаз ибн Җәбәл турында, бик күп хадисләр безгә калдырган зур галим буларак беләбез без аның, шуның шәкирте, Мисыр җирләрен ачканда катнашкан, гыйбадәт кылуда зур тырышлык күрсәтүче ибн Мульзим исемле кеше була. Ул Гали радыялганһының ни өчен үтергәнен соравына җавап итеп, мин бу кылычны 40 көн дәвамында иртә һәм кич белән үткәндәдем, һәм аның Аллаһының иң начар мәхлугын үтерүен сорап Аллаһка дуа кылдым, диде. Гали радыялганһы аңа, мин Аллаһының иң начар мәхлугы син,
Hem onun bilen hiç şiksiz sin uterörsün deyip oylayayım dedi. Hem bu şulay bula da İbn-i Mulcim'ni üzerinden kalışı bilen uterörler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Gali radıyallahu anh'ını şuşunduğu ölüm bilen uleşeği turunda kisetken bula hem bu eğitilgenler rastlana. Bir vaktinde şu vakikalar olduğundan Gali radıyallahu anh'ın bir katı şirli onun yanına indi Bedir suğuşunda birge bulgan Kutnar suçlarının birisi bulgan Ebu Fadal el-Ansarik ile hem indi Gali radıyallahu anh'ın ayta min bu şiirden ölmeyecek ben. Çünkü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem mina manın sebeple boşuna kursetip bu sokalına kursetip kuanga buyalmışa ölmeyeceklerim durumda haber bir dediydi. Gali radıyallahu anh'ı bir vakitte de boy kupsu turmuşka ıntılmadı. Medine'ye gelgende bir atı ve bir nişe diyesi bulup utanın peşeğen titirip satu ite bazı vakitlerde türlü kişilerge barıp günlük hizmet ite muhtaç ve iş vakitleri de bulaydı. Sonra malı kubeygen ve ortkan bulsa da malga hiç isi gitmi kim salımda aşağı üstüde israfsız dervişlerce durmuş ite. Üzünden ve cemaatlerinden ortkan malın tiyişli urunlarga ve muhtaçlarga sarıp ite. Bazı vakitlerde yamağlı kim kiyip yürü. Bu kim işke zarar itmi, lakin kalıpka fayda ite. Tübençilik bire başkalarına gıbret bula diye idi. Gali radıyallahu saf kalipli, akıllı, batır, işlikli, eshab kiramının en meglumatlarından bula. Ama halifetteki fitneler ona derecesine layıklı işler başkalarına mümkünçilik bilmediler. Kup vakit şu fitneler bilen meşgul bulup uzdu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem üzüne hem üzünden sonra kilatırgan dört halifege yerge kuşa. Bu dört halifenin sözleri de hem amelleri de bizim için sünnet bulup duralar. Şu dört halifenin işisi utirile. İkisi özlerini Müslüman deyip sanavçılar tarafından. Ebit sahabeler turunda Allah Teala ayrım iske alıp Allah Teala Beyne suresinin 8. ayetinde bulaydı beyte. Radıyallahu anhum ve radıyallahu Allah onlardan rıza buldu hem onlar da Allah'dan rıza buldular. Allah rıza buluşulardan rıza bulmavuşlarını Müslüman deyip eğitip bulamayken. Hem indi bu bugünkü meşgitlerde din tiresinde baratırgan fitneler, tavuş oğalar şu zamanlardan kilatırgan fitnelerin devamı. İmam kuyulgan iken, imamga sin valim mi, sin valim tügül mü deyip, indi sıra biri uğrunsız bula. Eğer de indi her kimge öz derecesine korap kuyulatırgandır imamlar. Hem indi meşgitke kilesin iken, İmamga uyurga deyip kilesin. Eğer de imamga uyurga deyip kilmesin iken ul meşitke kilerge gerek tügül. Hem indir bu İslam'la tügül. Çünkü Kur'an'da Allah subhanahu teala ayırıp eyte. Atiğullah ve atiğ Resulü ve ulil emri minkum. Hem indir Allah teala'ya buysanınız. Onun Resullerine buysanınız. Hem özünüzden bilgilegen emirlerge buysanınız. Deyip eyte. Şuna göre de kilebiz iken ul fitne bulaygına tuktanmayın. Ul indir münekar 1500 yıl ve yakın baratırgan deyip ettiğinde fitne, münafşı fitneler. Hem indi şuna göre anı indi tuktatırgan vaktinde indi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem etkende kolundan tutarga gerek. Ondaki kişilerin hem urnlarına utırtırga gerek. Eğer de fitnege kiletirgan niyet bilen kileler iken kumman kırtmeske gerek. Berek Allahu li ve lekum fil Kur'anil gazim ve nefagana ve iyyakum bil ayeti ve zikril hakim innehu ve semigul galim el gafurur rahim el mucibid duga.